Огай повис. Укы автор Айзрек Гарейва Ахчура. Икенши кисек. 10-15 кун осмагандар билежекка татар эсерлер янына оғыл мұхтар келіп жетті. Шерифе анын хақында мұхтар мұхтар деп селегеш, башта исимы шулай деп улағаннар еді. Оғыл жетекшесіне мұхтар дейлер екен мұнда. Бу калхоз рейсі кіпі кіші болып шыға демек. Вахап туған яқларындағы Ленин, Советулы, үш күн қызыл таң калхозларын еске түшірді. Колхоз рейсіз еші алмаз. Чынкі ұртақ малға бір хужа, сақшы, колхозшыларын үшіледуші, үш күнлерін санаушы керек бен. Амында ауылары ауылғына. Қызық, демектегі заманнардағы тәрдейп, башвиклар келген шея қадарге кебе. Әхәр кімнің өз жері, әхәр кімнің өз хужалығы бұлғаш, бу бұ мұқтарның не керегі бар икән. Шерифе аңлатты, Ол мәсьәләләрен хәл итүше, шуларны хәл итәр өчен илше район башлыгына йөрүше, җитәкчеләргә авыл кешеләре гызерләрен аңлатучы, юлларны, суларны карап торучы диде. Мухтар илле яшьләр тирәсендәге уртача буйлы, туры карашлы, җитди йөзле татар булып чыкты. Күрешкәндә кулларын кысып тотуыннан ук сизелде. Юкка гына авыл хыҗасы итеп сайламаганнар моны. Үзен бары дип таныштырды. Әсирләнең барысыннан да өлкәнерәк иде. Шуңа күрәңә бар ябзы дип индештеле. Бар биләҗек һәм иске шәһәр хат язды. Мухтар җаваплылыкны үз өстенә алган өчен әсирләргә биләҗектән иске шәһәргә һәм Султания авылына күчү рөхсәте бирелде. Авыл башлыгы яңа танышларын "Сез мине мусафирларым" дип үз өенә сыендырды. Кадер хөрмәт күрсәтте. Хуҗалыгында аларга яшәп торыр өчен бер бүлмә аерды. Мусафирлар килгән диген хабар ауылга тез таралды. Оқшамға қартлар шейге жиылды. Хал әхвел білушу, танышу кетті. Шей орта шей ешілді, көбірек қартлар сөйлешті. Әтилерін, әнилерін іске түшірділер, қойлардан неше келгенлерін сөйледілер. Қунақларының ғаскерилер кән біліп алғанға ма, соғыш темысына Жина қына сақалы шандыр көуделі қарт тыныш қына аңлатты. Башқалар аңа ара тере құшылып, сүзен жіпле бұтырды. Ауылға негіз салынғанға алтмыш жыллар көп та алыста түгіл бір кіші ғұмыр енді бұлай ғымыр, тарлаларда өте тарла дегенім қыр бола енді қырда өте ғұмыр тек иллер узар тыныша алмағанда ауыллар тыныш қала алар ма тарла қойғысы қалар ма Юқ. хақ хақ деп аны Юқ шул, һәр соғыш ауылға үз ізін салып келе Менә әтилер туган җирләреннән мин газап белән аерылган, Төркиягә кадәр килеп җиткән. Бер белмәгән, күрмәгән туфракка таянып тормыш кора башлаганнар. Басулар эшкәртеп, яшәргә генә 1914-тә беренче бүтән дөнья сугышы башлана. Ул заманда Алмания ягында саналган Төркиягә Османлы империясына бер юлы бер нечә җирдә сугыш алып барга туры килә. 1915 елның 19 февраленнән башлап 1916 елның 9 гыйнварына кадәр Ататүрк җитәкчелегендә барган Шанаккалы сугышы төркләренең батырлыгын данлыган кирәш буларак тарихка кире. Истанбулны алырға, һәм Босфор бугазы аша кура диңгезгә чыгып, Россия патшасына революционерларга каршы көрәшергә ярдәм итергә теләгән Антант Итилав Россия, Великобритания һәм Франция харьбий сиясӣ берлеге қашы кашы сугыш айдан артык дәвам итә. Төркия тарафыннан 200 мингә якын салдат шахит китә. Кардмина шул тарихи вақиғаға катылды. Безнең Султания авылыndan да киттиләр ул сугышка. Батыр йөрәкле дистәгәгән леген шахитыбыз бар. Gerçi yoğa kilgen muhacirlerge harbi hizmet mecburi kuyulmağın ol vağıttı. Ama biznikler uzlarını mikrobanlık kursetken, jir birgen, gömürlerin dinlerin saklarga yerde mikken türk halkın yoğa vatanların saklarına buruş edip kurgenler. Atatürk bilenretten soğuşkan tatarları biz bar biznin. Birinci kez şulay, kartlar hatiresi bilen sizilmi uzdı. İkinci günü akşam Стелге ханымнар пішірген қош тілі бір кебік татар әрезіқлары тезілді. Қунақларыны сыйлау ниетіні нема бал қойылды. Көрші күлән жиылды, қабат әліккілеріні искә түшірділер. Әсерлер сәлем алып сәлем берділер дә ауызларына су қапқандай утырдылар. Мухтар аларны біра сөйлештірге тұршып қарады қарауын, әм әсір оларға бір-екі сөз білен жауап беруден ары кетмеділер. Ауыл қартлары исе қонақларға шул ырыушлы итағат көрсәтергә теләделәрме, кичәге сугыш турындагы сүзләрне кабат дәвам иттләр. Төрекләр чынак калледә каһарманлык күрсәтеп җиңә уялласа да, беренче бүтән дөнья сугышы Алмания җиңелүе белән тәмамланыу һәм Алмания союзда союздаш ил булара Госманлы дәүләтенең дә җиңелүгә дучар калганын аңлаттылар. Госманлы империясе белән иттилаф илләре арасында килешү төзелүен әйттләр кишеге қорт салмақна яне тарихи халларны барлады. Кем җиңе, канун шуның кулында дигәндә, җиңүчләр Төркиянең җирләрен бүлеше. Бу чорда грек хәрбиләре төрк авылларын басып тулстырып, хатыннарны мәсхәрәләп, Төркиянең урта диңгез ярларын ала. Аннары үзәктә урнашкан иске шәһәр, шығар, Бурса шәһәрләренә кадәр юл тута. Грекларын түрік ауларына зур зыян салыну турында қорқыныш хабар Султанияға қадар келіп жетті. Шуңа күре, ол шақта ауыл жетекшісі грекланы олдан бір шақырым шеттерек юлда қарша ала. Қартны мұқтар бүлді. Ол бет Русияда университетті юғары білім алған француз тілін яқшы білген дилер. Тұра етесің, шет тіл білен білгенге күрә Грекларын белән келі шутызи алғандырды. Ауыл ішіне бер генә Грек қасқарында кірмеген бит. Мине мәти дә аңлата иде дип мохтар кабат сүзгә кушылды. Алар кырда ял иткәннәр, шатырларын шунда кырганнар. Ә безнең авыл халкы көн-төн ипи пишергән. Яни, булар авылны мәсхәрә итми, ә авыл халкы шуның өчен ризык белән тәэмин итә. Берничә атнадан соң Анкарага таба китәләр. Авылдан бер кемгә зыян килми. Юк исә безнекләр алмаслар иде. Инде таралышабыз дигәндә орадан берсе яне әтисе аңлатканнарны исенә төшерде. Дөрестерме, шундый бер хикәят тәсилегәннәр иде. Имештер булар ял иткән урында безнекеләрдән кемдер бер мылтык таап алган. Тегеләр онытып калдырган дип, артларыннан йөргән. Шуннан мылтыкны башлыкларына тапшырган. Инде ул кемнең мылтыгы екені гаскәриләреннән сораган. бірсі алға шығып та басқан, аны атып та үтергән имештер. Хактырмы, шулай сөйләгәннәре бар. Иште. Әлеге хатире барысын сискендирді. Кемдір әлегіне қаба хатлике айпленген Грек салдатын қызганап қуярға өлгерді. Кемдір башлықларының қоңсызлығына ғажепленді. Бояга қуарт салмақына сөзіне емқоқлады. Алар юлларында шыраған ауыларына нық мэсар айткендер. Жалатлық қылған жалат қулыннан құлған өлген. Құлған. Ишенче күнні мохтар ахшам чейин бакчадагы үстү ябылы кырылары ашык жейге жол иту урунун азырлатты. Чей ишерге абилеринин калган тыклап гына туткан чыныякларын чыгартты. Чынки алдагы күннөрдө мусафирлардын тирик филжанына бик элешип жетмегендерин көрдү. Элеккелердин чыныякка ясалган сүтлү койнор шейни кичкене телинке ясалып, тирахатланып, тирлеп ушуп ишкендерин көз алдына Келген киткен киши көрүнмөдү. Хатыны балалары кишке жилет хала, самаурда шей Абзардан ара тире мал тауш иштилип коя. Шул вақыт самаур койнап чыққаны гына күткеннер диерсин. Кап кашылып кетти. Иш аул агайы иш алдын алып сәлем берди. Бары аларны кашы алды. Шейге шақырды. Юмуш белән килүләре икән. Иске шәһәргә бара калса, базардан техника өчен ниндидер керек-яраклар аларга кушып җибәрмәкчеләр. Ул арада иден мұқтарының қатыны шықты. хуш келдігіз деп істелге дезді. Шей отырды, Анары тағы ек болды. Абзилар, қунақларын бар екен білмедік. Айып етме, біз сені қунақларыңнан айырмық деп біраз қыстатып алды. Мұқтар есі аларына түрге өк ұтыртты. Не қунақ? алар өзі бізінікілер, әйдегіз, ұтырғыз, отырғыз, бірге-бірге күңілі, бір кім Алдағы күннәрдә сөйләнгән хәтирәләр яңадан дәвам итте. 1919 елда Төркиянең бәйсезлек сугышы башлануын Мустафа Камалның Истанбулны инглизләр басып алгач Кара диңгез буйла Самсун барғанын барганын сөйләделәр. Шуннан төрек халкының бәйсезлек сугышы башланып, китүе хакында белгәннәрен уртаклаштылар. Булар сөйләнгәндә Мухтар бер кемдә булмый Әгәр мусафирлары кире Русияга кайта алмаса, аларга шушы җирдә яшәргә әжерлек тарихын білмеші аңар нешік елішесің. Сөйлесіннәр, әйді аңлатсыннар, рәхмәт кіна олдашыларына. Алар бит яқын етіп сөйлелер, шулай өзілерінің ораларына кіртірге тырышалар. Әдем балалары бір-бірсіне баштан кешіргенлеріні сөйләп яқын бит. біт. Міне мұшалық ауылының үйін үлкен оғайларынан бірсі, олда күнлерді әтір яңартқан қартта келіп жетті. Ол сүсіні біліп сөйлей, Әсирләр һеч бер сүзгә катышмый. Уларында ни? Телләре сөйләмәгәч ничек беләсең? Кеше күңелендәгене белүнең башка юлын бирмәгән Ходай. Бары тел ашы. Мухтар сынап кунакларына көз ташлады. ақылан бер сәер сезин үкесе бозды. Булар бит гөдәләре белән генә бирдә утыра, үзләре әллә қойды, Күз карашлары ниндидер бушлык эчендә. Мухтараларның бу хәләтеннән куркып китте. Тизрек шәй тәкъдим итте. Шул рәвешле кунакларын хәзергечен барлыкка кайтарды. Картның сөзе инде тигәнләнеп килә иде. Бейсезлек сугышында җиңгәннән соң бейсезлек хакимнәре эшли башлый. Кем төрекләр янында калган, кем каршы якка чыккан дип тикшерү башлана. Менә шул чакта авыл башлыгын яратмаганнар, аның криклар белән килешү төзү хакында хакимгә барып әйтмәсеннәрме? Аҗеп итол безнең халык. Су тешләрендә ул үзен яклап чыга һәм аклана. Хакиманың греклар белән килешү төзеүен авыл наус намусын саклау, авылдашларын кутқару максатыннан ясалган адым буларак таны һәм хиянәтлектә гаепләми. Авыл башлыгы хөкүмәт тарафыннан акланып авылга қойта, Әмма авылдашлары хиянәтен кичерә алмый. Шуңа ул нигезен ташлап башка урынга ауылдан нирәвт ул жерде, елга башына тигермән сала. Хәзергә кадәр бүтін тирәях әлеге тигермәннәр файда күреп яши. Ниһайәт кешкә сөхбетләрнең тәэсиры сезилде. Әсәрләр күндәрләрнең ише алдында, басыуга барганда үзләрен иңк кино башлады. Иртән тургач Вахаб йорт көҗәсе янына килеп, "Барый албай, рәхмәт сиңа, без булай бұлар дип күз алтына да, да китермәде ол кешеләр бик үзге, башка төрлеррек димме Әйбәт кешеләр, қық селеләр біз аларны тыңлап үзебізнің туған яқларға қайтқандай утырабыз диде. Әллә башкалардан ешкә өлкәнәк болғанға һәр силлә ул башлы ді Бізнең әлі аңға килеп етә алған юқ Хттә жля тезіп әйтергә йөррек жеетмией Дүп дүп тебегенні Келгенгә нишәк кін әлі рәхмәт әййте алған юқ. ғаәйып етмә бні Башкалар да бирен-бирен рахмат итти. Эмма эле алар хаман кабырчакка яшынган өкөм тикемнер кебигиди. Эле хаман ниндидир явызлык, ношарлык, кутулгусуз оорлык ишинде иделер. Қойшақ унытылып китем, иşik алдында уйнап йоргән бала шағалар белән шайрып алулары, җиң сызганы посудашлеуләре, мылларны караулары, койшақ тынсыз калып кушларны тыңлаулары, гугаршиннәрнең шипшикларын күзәтеләре, бу вакыт дие кәмәлләре яңадан тормыш тәмин тая башауларын бир ишерәйди. Тик бар бер хәтерләренен сугышта һәм сочтан соң кергәннәрнең сыртып ташу мөмкин хәл түгел. Бир ара хәтерләре уныткан кибек дилса, яралы телләре гозапларын яңарта. Яралы <yaralı> тәннәрнең сызлавы басылганда, күңелләрен согыш согыну җир су хисе биләп ала. Җаннары согышка, ике диктаторга бер юлы лагънат укый. Мухтар мусафирларның сиздер мине күзәтте. Закир ялгызы калганда күбрә Худай белән сөйләше. Худайым дип ялвара. Аңардан нилердер сырый, сырый. Мемлекәттә калганнар өчен сырый, иптәшләре өчен сырый. Шулай итеп киңәшеп зарланып ала. Иваныш тапкандай тынчланып китә. Камил исе булдыра алганча тырыша. Әйел кызы калса тавыш тынсыз гына йылы. Анда шакта гел бер сүзне кабатлый. Багыр кейләрем кишергез кайта алмыйм. Багыр кейләрем мин исән калдым. Мин исән калдым. Багыр кейләрем кишергез. Вахап белән Жаппарның үз үзләрен тутышлары бераз охшаш. Икесе дә тәкъдирләренә буйсынган, хәзер шушы тормышта яшәргә кирәклеген кабул итмиш кебек. Әминә бишенчеләре тиге шакта исәклап калганы, зым буйлы, Ис кыяфатка барсыны қарағанда шиберрек эсерни әлеге аңлап җиткермәле түгел. Ике кулы, ике аягы да үз урынында. Зарар күрмәгән кебек. Вахаб танышу белән мохтарга нидер кисәтергә тилегәндә, аның шактый дәрәҗәле хәрби икәнен, шартлауларга эләккәнен, бик күп җафалар кичергәнен, алманнар тарафыннан катты кыйналганын берничә сүз белән генә әйтеп куйды түннәрен күзгә күренеп тормаган яралары сызлыймы бик каты ыңгыраша иде ул гомумән еш кына йокысызлыктан ишек алдында караңгылыкка төбәлеп бүтәннәре дә күп сөйләшмәй ә бу исә көнне буена ике өч сүз тутырып әйтмәс ул бары тик башкаларның яшерен кайгылы хәтере хәсрәте кебек иде барлыкка бар әммә ничек әйтергә юклыгы барлыгыннан нығыраак сизелә бер ара кыр эшләре күбәеп китеп Кышка хәзерлекләр күренә башлагач, иркенләп акчамнарда шәйләп утырулар киселде. 50нче елларда авыл тирәсендә буш җирләр күп иде. Ә илгә икмәк җитешми. Хөкүмәт менә шул вазгыятьне үзгәртү максатыннан эшкәртелмәгән җирләрне басу итәр өчен соғыштан соң Төркиягә сыенганнарга бүлеп бирә башлады. Бу хакта әлбәттә мухтар шәһәрдән ишетеп кайтты. Әгәр дә шушы канунны -шу файдалансалар, бу татар әсәрләре җирле булачак дип уйлады. Жерлі кіші аш һәм шул мәсьәләне хәл итәргә тотынды. Аннары авыл хуҗасы гаиләсе белән шәһәргә күченергә карар итте. Мусафирлары аның артыннан калмады. Шәһәр тормышы яңа кыйынлыклар тудырды. Тормыш алып барырга иң беренче нөбәттә эш табу мөһим. Әмма алай җиңел генә эшкә урнашып китәрмен диме? Койда да белем алганлыкка кагаз сырыйлар. Шуннан Жаппар белән Иске шәһәрнең мәгариф эшләренә җаваплы кешесенә атап хат язды. Кыска шәһәр үзләренең кем булуын, кайларда укыганнарын, нинди һөнәр үзләштергәннәрен, нинди вазифалар башкара алуларын язды. Күн күрәлек бер эшкә бик тә ихтиҗлы икәнлекләрен әйтте. Безгә имтихан үткәрегез. Имтихан үткәрегез. Гәйемебез барлыгына расларбыз. Хат истеннән халибезне аңларсыз дип тәмамлады. Мәғариф башлығы аңлады. Хөкүмәткә язган хатны пошташа җибәргәндә түләүле ябыштырыла торган пул, ягъни махсус марка ябыштырылмаган иде. Димәк, пул ала алмаслык мөшкил хәлләре. Бишенче әсирне күзләре тынып, үз өзен билештермәс дәрәҗәгә төшкәнгә күрә заводта узак тотмадылар. Ябык каттаушлы, тынчыл завод биналарында эшләргә яшьтән тузган нерв күзенекләре чыдамады Брара иске шәһәр үзәгендә урнашкан кибетләргә йөк кеше булып ялланды. Кул арбасы белән әйбер ташыды, бушатты, тиеде. Ауыр эш, әм бары бер үз иркендерек бит, уранда, хавада йөреш. Тағын берничә татар әсәре белән ул шул эшендә танышты. Иске шәһәргә башка татар әсәрләре дә тигенә моннан күшенгән иде. Аралаша торгач, бүтән шәһәрләргә җирләшкәннәр турында да Күп вакыт узмады. 5-нче яңа танышлары белән Кабат авылга юл тотты. Башкалар авылда яшәүче татар гаиләләренең мәрхәмәтенә вакытлыча кинәнеп, кубрек шәһәр тирәсендә тормыш корганда, ул авылда калды. Мухтар сатып киткән йортның яңа хуҗаларына сыенды. Элек аерылган бүлмәгә урнашты. Хуҗаларга каралты кура йорт эшләрендә булышты. Ара тирә шәһәргә барып килде. Шулай итеп, Султанияда авыл агае барлыкка келді. Икенче кисәк тәмам.